Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Май өчен 55 мең сум калмашавында яшәүче ханым квитанциядәге артык саннарга зарланды. Милли көрәш, ат чабышлары, тематик мәйданчыклар Чаллыда Сабан туен бәйрәм иттеләр. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 31 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 5 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 21 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21131 очрагы билгеле. Аларның 19642-се терелгән, 2-се узган тәүлектә. Тукай районы авылындагы фатирда коммуналь хезмәтләр өчен түләү, Казанның элиталы коттеджларындагы түләү хакы белән бермәм. Калмаш авылы пенсионерына коммуналь хезмәтләр өчен бер айга 55 мең сумнан артык суммада түләү кагазе килгән. Бу нәрсә, көпә-көндез урлаумы яисә идарәче оешманың хатасымы? Мәсьәләне безнең төшерү төркеме тикшерде. Мәдәм издеваются картайган көнемдә. Тәскирә Халитова әле дә шок хәлендә. Пенсионер квитанциядә күрсәтелгән бу сумманы ничек түләргә икәнен белми. Пенсия зур түгел, ул 2 бүлмәле фатирда үзе генә яши. Кайчагында оныклары килә. Коммуналь хезмәтләр өчен бурычлары юк. 55 мең сум исәп-хисап килүен Тәскирә Халитова аңламый. Шул менә шу квитанция инде 55 мең китереп кулга тоттыргачтын. Нишләргә дә белмәм, күзләрем аңгаймам инде. Ярый балалар иде, тәгәрәгеннән тотып калдым алай әнәем кияү. Ой сайын түләп барып миткәчтен. Хәзер как раз сул язучы килеп керде Полина. Килеп керде дә. Караганы сезгә дә 643 километр өстә язганнар бит. 643 километр бит миңа 15 елга иде. Бер ай эчендә 643 кубометр су түгеп булмый дип ышандыра пенсионер. Аның сүзләренә караганда, ул кранны ачып калдырмый, утны сүндереп йөри, счетчик күрсәткечләрен үз вакытында тапшыра. Идарәче компанияда шалтыратуларга җавап бирмиләр. Пенсионерның үзенә 82 яшь булу сәбәпле, ул үзе хезмәт күрсәтүче оешмага бара алмый, чөнки ул яңа бистәсендә урнашкан. Безнең төшерү төркеме җитәкчелек белән телефон аша элемтәгә керә алды. У нас это оператор ошибся, девушка. Надо было 64 куба написать, а она тройку посередине. Она уже изменения написала. Идарәче компанияда моны техник хатага сылтадылар. Пенсионер хатын-кызга коммуналь хезмәт бәяләре яңадан исәпләнәчәк. Калмаш авылында яшәүчеләр хезмәт күрсәтүче оешма хезмәткәрләре киләчәктә игътибарлырак булыр дип өметләнә. Розалия Фахрутдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Милли көрәш, ат чабышлары, тематик мәйданчыклар Чаллыда Сабан туен бәйрәм иттеләр. Шәһәр халкыны котларга дип республика премьер-министры Алексей Песошин да килгән иде. Исегезгә төшерәбез, коронавирус пандемиясе аркасында 2020 елда Сабан туй узмады. Бәйрәмнең иң якты мизгелләре Лилия Гатина материалында. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Хуш киләсез, кунаклар. Бәйрәм чаралары иртәнге сәгать 10-да башланды. Авыл тематик майданчыгында мөхтәрәм кунакларны Сабан туй гүзәллек конкурсы финалистлары каршы алды. Кызлар аларны татар халкының милли ризыгы чәк-чәк белән сыйладылар һәм түбәтәйләр тапшырдылар. Сабан туйда халык һөнәрчелеге ярминкәсе һәм күп кенә интерактив майданчыклар күрергә мөмкин иде. Татарстан единственное место, где так вот шьют татарскую национальную обувь. Больше нигде в мире такого нет. Точно. Сабан туйда республика премьер-министры Алексей Песошин да сюрприз көтте. Той! Анагымны өйләндерәйдем, менә бирнәгә урындыклар ясыйм. Шуңар алтын кадак кагырга кирәк иде. Золотой гвоздьләрне забит, пожалуйста. Чаллы һәм шәһәр кунаклары төрле уеннарда һәм конкурсларда актив катнаштылар. Шул исәптән безнең төшерү төркеме дә алар арасында булды. Я или вы? Наверное, вы. Ну что? Так, побежали. Нужно сказать, эмоции просто зашкаливают. Вы только посмотрите, ветер, эмоции. Спасибо вам большое за игру. 11 сәгатьтә шәһәр ипподромында традицион ат чабышлары узды. Аударыш, татар милли ярышлары бу елның үзенчәлеге булды. Нык авыр. Отта да тотынырга кирәк, әле үзенең сопернигын да җиңәргә кирәк. Шуңа күрә нык авыр спорт бу. У нас выходит Тазов Яков.
против него. Сабантуйның иң көтіп алынған үліші ул милли көрәш. Быйыл бәйгедә 150-дән артык спортчы шул исәптән Санкт-Петербургтан да катнаштылар. Бик бәйгеле көрәшчеләр, исемле көрәшчеләр. Безнең Салахов Радик Зәй районнан Россия һәм Татарстан чемпионы татарча көрәш буенча Ринас Калимуллин Менделеевскийдан хәзер Теләчедә мин белгәнчә шөгыльләнә. Ул безнең инде бер 4 тапкыр инде дөнья чемпионы булды. Виталий Колесников чемпион мира. Мин санап чыгардым, безнең бер 7 генә бер чемпион мира булгандыр бүгенче бәйгедә. 2021 елгы Сабантуйның абсолют батыры булып Эльдар Хамитов калды. Ул лаеклы рәвештә автомобиль отты һәм традиция буенча тәкәгә ия булды. Каты инде көндә әзерләндек. Ел буе пандемияда вакытында тоже занимастык, туктамадык. Көрәштек, занимастык. Сабантуй татар эстрадасы йолдызлары концерты һәм бәйрәм салюты белән тамамланды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Күңел радиосында бәйрәм концерты рәвешендә Чаллы халкына бүләк әзерләдем. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен татар эстрадасы йолдызлары Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар, Лия Шамсина, Артур Маузерсакс, Ришат Фазли Әхмәтов һәм Казан егетләре төркеме чыгыш ясады. Кичәнең хедлайнеры Татарстан Республикасының атказанган артисты Фирдус Темаев булды. Яратып килгәнегез өчен бүгенге мәйданда минем инде иҗатымны яратып тыңларга килгәнегезгә бик зур рәхмәт. Шуннан да бүген бәйрәм, шын күңелдән бәйрәм белән. Тәмле, файдалы һәм кулай бәядән ауылдык һәм Камчатка балыгы ярминкә күргәзмәсе шәһәрдәшләрне сөендерүен дәвам итә. Балык деликатесларының зур ассортименты беркемне дә битараф калдырмый. Ярминкә Green сәүдә үзәгендә бара. Green сәүдә үзәгенә килүчеләрне ишектән керүгә искиткеч хуш исләр каршы ала. Балык төрләренең зур ассортименты барысында татып карау умтылышын тудыра. Чөнки Камчатка ярларынан тотылган һәм ысланган сыйфатлы балык һәм уылдыкны көн саен бәяләп булмый. Привезли вам большой выбор морских деликатесов, холодного копчения, слабосоленое, горячего копчения. У нас очень новинка икра нерки, новый улов, очень вкусная. Новая икра свежая, слабосоленая. Ну и, конечно же, царица лососевых, чавыча. Ассортиментның төрлелегенә күзләр камаша. Улды һәм Камчатка балыгы ярминкәсе деликатесларны кулай бәядән зур сайлау мөмкинлеге. Шалларның күбесе инде даими клиентлар булып тора. Алар ярминкәгә бик теләп яңадан килә. И здесь уже второй раз я подъехал. Вот на 6 тысяч купил. В гости поеду. И себе оставлю немножко. Мы все время приходим сюда, все время покупаем чавыча, белорыбица, ну и все остальное еще. Не все же на мясе сидеть, нужно и рыбу кушать. Тем более есть возможность выбрать. Я чавычу брал тоже до этого. Белорыбицу брал, она понравилась мне. Решил опять белорыбицу взять. Ну вот по его рекомендации я решил взять белорыбицу. Камчатка деликатесларын 27 июньгә кадәр бәяләргә мөмкин. Ярминкә күргәзмә көн саен Green сәүдә үзәгендә беренче катта эшли. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, республикада һәр кеше яшәү урыны буенча сырхауханәдә дә, шулай ук сәүдә үзәкләрендә урнашкан вакцинация пунктларында да COVID-19дан прививка ясата ала. Сәламәтлекне куркыныч астына куярга ярамый. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, уңышлы эш атналар теләп сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Укрепить позвоночник, улучшить подвижность суставов, почувствовать былую гибкость и легкость поможет программа «Здоровый позвоночник и суставы». Легкости вам и нового качества жизни. С 21 по 27 июня долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Вин, первый этаж. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.